Milli Multfest Республика күләм балалар кинофестивале Татарстанда беренче тапкыр уздырылды. Ул балаларда татар теленә кызыксыну уяту, компьютер уеннары, кыска метражлы фильм һәм анимация аша рухи, интеллектуаль, иҗади өлкәне баетуга юнәлдерелгән. Байтик сәламәтләндерү белем бирү комплексында Milli Multfest Республика балалар кинофестиваленең профильле сменасы старт алды. Әлеге фестивальдә 7 яшьтән алып 17 яшькә кадәр укучылар катнаша. Конкурс 4 этаптан тора. Финал апрель аенда булыр дип көтелә. Соңгы этапка узган катнашучылар өчен профиль сменасында Байтик лагерендә мастер-классларда катнашу мөмкинлегенә ия булалар. Кинофестиваль Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясендә тәкъдим ителгән иде. Аның төп оештыручысы Татар кино оешмасы. Bu unikal festival çünkü әле моңа кадәр бер кайчанда без республикада менә бу балаларны барламадык. Иң беренче чиратта безнең президентыбызга Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка рәхмәт һәм Марат Булычка Әхметовка. Чөнки менә комиссияны булдырганнан соң комиссияның төп максаты ул татар телен саклау һәм үстерү. Шул кысаларына, шул максатлардан чыгып, менә безнең бу фестивалебез беренче адымнар ясый башлады. Монда юкка гына 3 номинация барлыкка килмәде, чөнки анимация ул үзенә күрә бер бик перспектив һәм бүгенге көндә тиз үсә торган бер юнәлеш. Безнең киләчәк бик өметле. Мондый балалар булганда, димәк, фестивальдә татар телендә милләттә безнең исән булачак.